Xeyirli kиш, халыкларны biz onun tili boyunca gına түгел, гырыф гадәтләре, буыннан буынга күчеп килүче җыр моңнары, халык ашлары һәм милли киемнәре буенча да танып беләбез. ТНВ каналы Татарстанда яшәүче халыкларның милли мәдәни мирасына игътибар биреп, халыклар мирасы бәйге конкурсы уздырган иде. Бүген аның нәтиҗәләрен барларбыз, аның җиңүчеләре һәм оештыручылары студияда исәнмесез. Xeyirli kиш, hürmetli qonaqlarыбыз. Birinci çiratda ayni biz җиңүчеләргә мөрәҗәгать итеп, котлыйбыз сезне. Сез үз номинацияларыгызда җиңү яуладыгыз. Нинди конкурс ул халыклар мирасы, кемнәр катнашты, географиясы ниндирәк булды, күпме заявка килде? Алинең беренче сорау сиңа. Хәерле көн. Әлеге конкурс исеменнән күренгәнчә ул халыклар мирасын, талантлылыгын, аларның милли бию җырларын, һөнәр ияләрен барлау һәм аларны киң җәмәгатькә күрсәтү нияте белән үткәрелде. Икенче тапкыр ялгышмасам. Әйе, башта ул безнең татар мирасы исеме белән чыккан иде. Хәзер инде без географияны киңәйттек һәм халыклар мирасы дип атадык. Монда безнең яшь һәм улы буын вәкилләре дә, төрле мәктәп, иҗат төркемнәре дә, шулай ук ансамбльләрдә катнаштылар. Нинди номинациялар? Номинацияларга килгәндә. Монда төп 5 номинация булды безнең. Аш су остасы, һөнәриясе, милли кием, милли җыр һәм милли бию. Беренче, икенче этапта жюри тарафыннан шушы номинациялардан 3 җиңүче сайланып алынды. Өченче этапта исә ТНВ һәм Шаян ТВ ВКонтакте шелтәрендә интернет юлында тавыш бирү аша интернет номинация һәм балалар номинациясе сайланып алынды. Менә ул җиңүчеләр дип әйтик, махсус номинация җиңүчеләре безнең белән элемтәдә, алар белән сөйләшербез. Әлегә жюри рәисенә сорау, менә шушы номинациялар арасында кайсысына күбрәк игътибарлы, кайсысына күбрәк килде гаризалар? Монда теге аерып әйтеп булмый, менә бу номинациядә күбрәк, бу номинациядә азрак дип алар чагыштырмача бер дәрәҗәдә. Бу бит инде безнең Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе һәм Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең ана телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә үткәрелгән безнең конкурс. Быел аңа менә шушы комиссия үзенең тәргешен биреп җибәрде һәм аның приз фонды да ярты миллион сум. Әйтергә кирәк, монда заявкалар алар бер дәрәҗәдә килделәр. Һәм ул заявкалар безнең географиясы шаккатырды. Чөнки бу конкурс безнең тәртибе буенча ул Татарстан эчендә, Татарстанда яшәүче халыклар арасында үткәрелергә тиеш иде. Әмма ләкин менә безнең чит төбәктә яшәүче кайбер милләттәшләребез үзләренең активлыгын күрсәтеп, алар менә материалларын, эшләрен безгә җибәрделәр һәм без инде искәрмә формасында аларның менә эшләрен битараф кала алмадык, аларны да шушы конкурста катнаштырдык. Алар арасында Пермь өлкәсеннән милләттәшебез бар, ул безнең белән Skype аша элемтәдә. Әйе, аның белән әз генә соңрак әңгәмә корырбыз. 187нче балалар бакчасы, ялгышмасам, милли коллекция булдырганы өчен җиңү яулады. Ничек туплый алдыгыз әлеге милли коллекцияны? Әйе, дөрестән дә без милли кием номинациясендә җиңү яуладык. Biz bu киемнәрне бик зак дәврдә җыйдык, әзерләдек. Алар булай гына барлыкка килмәделәр. Аның тарихын өйрәндек, музейларга мөрәҗәгать иттек. Нинди халыкларның милли киемнәре бар сездә бүген? Идел буе халыкларының. Әмма сездә нинди халыкныкы? Башкорт халкының. Башкорт халкы. Әйе. Тагын нинди халыклар бар? Әйдәгез санап киттек инде. Чуаш, удмурт, мары, татар, рус, башкорт, керәшеннәр. Әйе, сез бу милли коллекцияны махсус конкурс өчен барладыгызмы, я булмаса үзегезнең балалар бакчасы өченме? Ничек кулланасыз әлеге костюмнарны? Беләсезме, безнең шәһәр күләмендә бик күп бәйгеләр мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен оештырыла. Һәм без анда дәвамлы рәвештә катнашабыз. Шуннан соң безгә шундый бер идея килде. Нигә безгә шундый коллекция тупламаска микән дигән. Әкренләп туплый башладык һәм дә ки шулай менә бәйгеләрдә катнашабыз. Әле ул гына да түгел, менә Гөлназ белән инде эфирга кадәр сөйләшергә өлгердек. Хәтта җиңгән фондны да, акча фондын да хәзер шушы костюмнарны яңартуга, коллекцияны үстерүгә юнәтәбез диде. Без милли костюмнан күчегәле милли кәсепкә, Рөстәм әфәнде, белүебезчә сез кулдан бизәкләр, төрле бизәкләр эшлисез, әмма сез кайдан килдегез, ничек килеп эләктегез шушы һөнәргә?
Минем әти бик оста мастер иде. Алтын куллы, ул бүтән нәрсәне тимердәнме, агачтанмы, бүтән нәрсәне үзе ясады. Мине дә өйрәтте. Шуннан килде, аннары хатын минеке җырчы Лидия Әхмәтова, ул бер вакыт алып килгән игә бер комплект украшениялар. Мин әйттем, чот миңа бушамады. Сезнең эшләрне без хәзер күрәбез. Да, мин үзем ясыйм. Ул әйтте, яса. Мин ясадым. Шуннан башланды алайса, әйме? Да, минеке әйбәтрәк чыкты. Бу кәсеп димәк сезгә нәселдән килә инде, әтиегездән. Ә сезнең дәвамчыларыгыз бармы? Бәлки балаларыгыз, оныкларыгыз да кызыксыну бардыр аларда да. Малай бик яхшы белә. Ике племянникны өйрәттем мин. Мастер-класс күрсәткәндә бер-ике кеше шалтыратаннары, шулай кызыксыну бар димәк. Бар. Әрсән әфәнде, бу шунда бу сезнең кәсепме, хоббимы? Ул акча китерәме дип сөйләмәле. Хобби, но минем ул иң главный эш. Менә бәйге турында каян белдегез һәм ничек катнашырга булдыгыз? Лидия тапты, миңа әйтте, вот шундый конкурс бар. И катнаштык инде. Хатыныз. Хатын да. Менә бөтен эштә дә хатын беренче. Килешәм. Аеруча. Милли ашлар, менә Венера ханымнан сорыйм әле. Сез пирмәнкә дигән ризык белән шулай ук җиңү яуладыгыз. Нинди ризык ул пирмәнкә? Менә мин мәсәлән беренче тапкыр ишетәм. Шундук авыз итеп карыйсы килде. Мин үзем Мамадыш районы Владимир авылы кызы, Крешин кызы мин. Миңа авылдашларым шалтыраталар. Венера ТНВ каналында конкурс бара, игълан ителгән. Әйдәт, Крешин халык ризыкларын тәкъдим итәле. Булса синнән булып чыга, диделәр. Шулай итеп мин профессиональ төшерүче чакырдым өйгә. Туганнарымны да чакырдым, Крешин халык ризыклары әзерләдем. Күп иттереп өстәл тутырып. Бу конкурска җибәрер өчен мин пирмәнкә әзерләдем. Ул безнең Крешин халкында туйларда, зур юбилейларда әзерләнә торган ризык, өстәлгә куела торган. Ингредиентлары ниде? Анда ит, яңа суйган свежий ит инде, бәрәңге кушыла, суган. Менә шул бәрәңгенең тәме пилмәнгә ошаган аның үзе ясавы, ул ире ясала, пилмәнкәдән аерылып тора. Пирмәннән аерылып тора. Тагын менә Крешин татарларның нинди ризыкларын яратып пешерәсез? Көз көне 14 октябрьдә безнең Пыкрау бәйрәме. Безнең һәрбер бәйрәм сайын үзенең милли ризыгы бар. Пыкрау бәйрәмендә безнең 14 октябрь көнне без әзерлибез бүккән. Бу инде яшелчәләр җыеп алынган вакыт, бүтән уңышларны җыеп алынган, без яшелчәләрдән бүккән пешерәбез. Кабак бүккәне, кәбестә бүккәне. Профессиональ видео төшерүче чакырдым, диде Венера ханым. Һәм күрәсең, шушы факторда җиңүгә үз өлешен керткәндер дип саныйм, чөнки аңлавымча, менә жюри рәисенә сорыйсы килә, без милли ризыкларны экраннан карап бәяләдек бит, дейме? Аларны почтадан җибәреп ризыклар булмады. Монда кызганычка менә бер җитешсезлеге дип әйтик инде. Без турыдан-туры ул эшләрне татар бит ул тотып карамый ышанмый. Бу очракта инде ничектер ышанырга туры килә безгә. Без бары тик видео кадры аша чыгып бәялибез. Әлбәттә, теге җыр, бию номинацияларын аны күпмедер дәрәҗәдә объектив бәяләргә була. Картинадан дигән видеодан аша. Менә азык-төлекне инде аны тотып та карыйсы килә. Шуңа күрә видео аша эшләгәндә инде монда әлбәттә менә бу конкурста катнашучыларның беренчедән усталыклары һәм инде икенчедән алар бит аның бу аш суның
iştəliğin yazıb jibərələr. Ni dərəcədə ул bay həm motor itib yazılған, həm iştəlik. Həm Qarağaçdan mənə oşisi kilib tursa, demək kilib tursa, mənə onu kübrək indi jingi yolu idi oylayım. Nə siz bit indi biyu nominasiya üçün Oyruşada cavablı buldunuz bütünüzdə qarab. Jinguşilərin aytqanşı ədə güzəli internet auditoriya soylab alğan jinguşini Talisman ansamblinə müracaət etdik. Onlar Arşalar, selam, Liliye selam, kızlar selam. Sizge soru, mene şu Talisman ansambli hakkında biraz nasıl söyleseniz idi. Hem mene siz ne şekilsiz, ne için siz ne halık sayılarda jingüşüydü? Talisman ansambli bizning Arşay pedagogika kliyetinde urnaşabız biz 2013 yılda varlıkka keldik hem halık büyülerin biyimiz. Сұрағыңызға жауапны неше келтіріп берем? Біздің халық сайлағандыр, бәлки біздің бүйіміз біріншіден шағандыр деп ойлаймын. Біз бек тырыштық, һәм крәшін бүйін үзенчәлекләрен күрсәттек шул бүйі белән. Костюмнарын да тырышып тіктірдік. Шуңа күрә безнең халык сайлагандыр дип уйлыйбыз. Һәм бик күп тавыш бирделәр безнең иратлар. Безнең клиенттәге булган студентлар бик күп тавыш бирделәр. Һәм барлык безнең Арша тавыш биргәндер сезнең өчен. Бик зур рәхмәт. Без сезне тагын бер кат котлыйбыз. Җиңүчеләр арасында тагын кемнәр бар? Алар белән без рекламадан соң танышырбыз. Халықlar Mirası bəygisinin nəticələrini yasıyız, dürüstləgə nəticələri yasaldı. Mənə jingüşlər bilən söyləşib, biz əligi bəygi turunda tağı da kübrək təsirlər alabız. Mənə bizning Pirmenke ismi Rizq turunda Vinera xanım bik təmləb söyləgən idi, qızığıb qaldıq biz eyimiz. Çünki Rizqның bir tanışında özünçəligi var, söyləsə də, көрінsə də, apetitini aşağı. Şuna görə şu bəygidə, şu nominasiyada jingüşü Gülyas sizə də şunda yoxsuranı biləsiz ki, siz şək pişirgənsiz, əbiyiz bilən. Ne bilən ayrılarsınız, əbiyi bilən pişirgən şək başqa şəklərdən? Мен инде үзем Актаныш районынан, безнең Актаныш районында татар халкы милли ризыгы шәкшәккә аерым бер өстенлек бирелә. Минем инде дәванием бик озак еллар шәкшәк пешерә, ул инде заказга да пешерә, һәм инде кемнедер хөрмәтләргә кирәк булса да, бүләкләргә кирәк булса да, без инде бөтен район белән аңа заказ бирәбез. Менә минем әниемә дә бәлки шуннан дәваниемнән килгән тагын нинди ризыклар пешерәсез менә шәкшәктән тыш? Безнең районда һәрбер бала да татар халык милли ризыгын ашап үсә. Чөнки безнең Актаныш районы чын татар районы дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Ул инде безнең бәлеш, шулай ук шәкшәк, өч пычмак, тукмачлы аш, күбәк ризыклар. Менә дәваниегез пешергән ашлар, алар кайсы ягы белән үзгә аерылып тора. Менә күп тапкырлар ишеткәнем бар, мәсәлән, әнинең бәлешен ашарга иде, дәванинең анда кыстыбыйларын ашарга иде. Аның өчен менә нәкъ Гөлязның әбисенә оныгы булырга кирәк сиңа. Берәр үзенчәлеге ягы бар, мәсәлән, шул кыстыбый әзерләгәндә. Үзенчәлеге беләсезме нәрсәдә? Туган якта, туган өйдә үз дәваниң, үз әниең пешергән ризык, ул инде әлбәттә үзенчәлекле. Чөнки алар гына иң тәмле, иң баллы ризыкны пешерә беләдер. Үзенчәлеге менә Актанышларның, аларның шәкшәкләре дә бит, бәрәңге кебек. Безнең вак шәкшәк без ияләнгән име, ләкин Актанышлар аларшына да бавырсак дип атарлык. Менә шәкшәк дип атылар сездә бавырсак дип. Шуңа күрә монда күрәсең размер да үзенең эшен эшләгән. Жюри рәисенә кабат мөрәҗәгать итеп, кайсысыдыр бәлки шакка торгандыр, бәлки ничектер сыкландыргандыр аеруча. Менә шундый эшләр булдымы? Төп кенә китәсем килә, кайсы милләтләр дигәндән, әлбәттә безнең монда җирле халыклар, һәм дә инде башка милләтләрдән Кавказ халыклары, Көньяк Азия халыклары, аларның да эшләре килде. Һәм мәсәлән мин караган бию номинациясында безнең Кавказ, Азәрбайҗан биюдә җиңүчеләр исемлегендә бар иде. Аннан соң алар Татарстанда яши. Алар Татарстанда яшиләр, диаспора дип әйтик инде. Бию дигәндән менә
Питрәш чабатасы биюе минем шулай сокландырды. Анда мәктәп яшендәге егетләр һәм кызлар шушы борынгы безнең биюне башкардылар. Ул номинация җиңүгә ул номинациядә алар җиңү яуладылар. Аеруча шок катырган дип менә монда инде безнең кунагыбыз әйтеп китте. Шушы балалар бакчасының эшләнгән милли киемнәре Идел буе халыкларының искә ала торган. Шулай ук менә шушы әле ашап карарга өлгермәсәк тә керәшен татарларның кирмәнкәсе аеруча теге бездә соклану хисләр уятты. Ашыйсы килү теләген уятты. Минер ханым бүген дә буш кул белән килмәде. Ул гөбәдияләр пешереп килгән безгә шуңа күрә. Анар бергә сыйланырбыз. Халык ашларында, татар халык ашларында яратып әзерле. Мин үзем пешекче булып эшләйм, зур-зур банкетлар ясыйм. Sizden de kütüp alağız demek alaysa. Менә географик киң дидек. Перим өлкәсеннән бар безнең катнашучыбыз Ясауи Сабиров. Ул безнең милли кәсеп номинациясында җиңү яулаган катнашучыбыз. Әгәр дә ялгышмасам, без агач эшләре остасы дип беләбез аны, әйме? Ясауи әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез? Хәерле кич. Агачтан бигрәк бау элеп куйгансыз әле сез. Әйе. Ничек дип әйтергә кирәк? Мин үзем Пермь крае Октябрь районы Ишем авылыннан менә. Менә кичкенә чакта бу шушы бауларны, арканнарны дип әйтергә кирәк инде белеп, күреп әйттем инде, яшәдем. Аннан соң гомер үтте, алгая барган сайын боя әйберләр битеп бара бит инде. Аннан соң ничек тә бу һөнәрчелекне, bu кәсепне бетерәсе килмәй, еще тагын да мәдәният үзәгендә эшләргә туры килә. Анда күп нәрсәләр беле танышабыз, чит төбәкләрдәге әйберләрне күреп, карап яшибез инде, карап торабыз. Менә видеода да кул эшләрегезне күрәбез, иң кадерлесе кайсысы? Менә кул эшләреннән. Кул эшләреннән. Менә шушы бау ишүе инде, аркан дип әйтәбез аны, кайбер җирләрдә аркан диләр. Аннан соң менә чабата тоже ясыйбыз. И башка күп төрле әйберләр инде. Мәдәният йортында эшлим дип әйттегез. Балалар белән эшлисезме? Балалар димәк бу кәсепкә өйрәнә. Әйе, балаларны менә быел җәй бик күп мастер-класслар күрсәтергә туры килде. Төрле конкурсларда катнашабыз. Основном шул инде балалар белән эшлибез инде. Тагын сорау бирим әле мөмкин булса. Сез менә бу эшләнмәләре күренеп тора, алар шушы төрле күргәзмәләрдә йөри. Менә кулланылыш өчен эшлисезме агачтан? Менә көндәлектә кешегә хезмәт итә торган кораллармы бәлки ниндидер? Менә ничек дип әйтергә кирәк? Бу чабата ясау ул әзрәк кулланыла дип әйтергә була. Безнең үзебезнеке зур ансамбль бар име. Менә шушы ансамбльгә тоже чабаталарны бию өчен әллә ничәшәр күп парлар ясарга туры килде. Безнең өлкән абызыебыз белән инде Хасанов Сәлим дигән абый белән. Мин аның ничек дип әйтергә кирәк, учениге булам инде. Ул бу бик зур өлеш кертте менә шушы чабата ясау буенча. Менә шушы әйберләрне дә бау ишүне тоже мин аңан әйттем инде, өйрәнеп калдым. Рәхмәт. Син гаҗәпсенме ул үзе? Менә миңа калса, хәтта үзебезнең республикага караганда, шуннан да яшәүче милләттәшләребез иртәрәк тә һәм оперативта аны ничектер көтәләр, кабул итәләр һәм катнашалар. Чөнки менә үзеңдә булганда кадерен белмисең кебек бит аның. Шуңа күрә зур хөрмәт һәм рәхмәт әйтәсе килә. Шуннан да катнашкан, гариза билгән чит регионнарда яшәүче милләттәшләребезгә. Монда бер нәрсә генә әйтеп китәрен, Майбас, сезнең сүзегезне дәвам итеп, менә сорадыгыз бит. Сезнең эшләнмәләрегез ни дәрәҗәдә көндәлектә кулланыла? Менә бу конкурсның әһәмияте шунда, безнең менә номинацияларга карасак, аш-су, милли кием, милли бию, милли җыр, әле ул безнең көндәлек тормышыбызда күпмедер дәрәҗәдә үзенең лаеклы урынын алып тора һәм аларга ниндидер мәйданчыклар бар, аларны файдаланырга һәм кулланырга. Менә бу һөнәр ияләре дигәндә, аларның кул эшләнмәләре кызганычка каршы бүгенге көндә көндәлек тормышыбызда бик сирәк, бик аз кулланыла. Мәсәлән, мин үземнең балачагымнан хәтерлим, Арча районы Өчиле авылында элегелектән орчык ясыйлар һәм көянтә ясыйлар. Бүгенге көндә безнең кызларыбыз, әниләребез, әбиләребез көянтә күтәреп инде су ташымыйлар.
күп очракта инде җон эрләмиләр арчык белән. Менә алар көндәлек тормыштан безнең чүп калдылар, кызганычка каршы. Һәм аларда без музейда гына күрәбез. Һәм ул көянтә ясаучылар да инде мәрхүмнәр, арчык ясаучылар да, әмма ләкин аларның ихтияж булса, ул җиһазларга аларның эшләрен дәвам итүчеләр дә булыр. Ихтияж бит бар. Менә мәсәлән, минем балам мәктәптә укый, беләсезме, инде кытлык безгә әйтәләр, арчык алып килергә. Ә каян алырга? Алыр җир юк. Шул киянтә, шул анда чабата, мәсәлән, төрле бәйгеләрдә катнашалар. Алар күбрәк бүгенге көндә менә ниндидер күргәзмәләргә, сәхнә өчен кирәк, көндәлек тормышта инде алар кызганычка төшеп баралар. Шул ук мәсәлән Уфаллы Арбасайымы. Ярый әле безнең Рөстәм Закиров шалым шаналарын үзенең фестивале белән тотып тора, һәм ул шаналарны бүгенге көндә әле утырып шуучылар бар. Кызганычка менә Уфаллар басы инде безнең хәтта авылга кайтсак та, хәтта инде аның күпчекләре дә калмады кызганычка. Бер тапкыр җиңү яулыйсың икән, икенче елга катнашып буламы? Акча тәмен той башлап өстәп җибәрәләр. Һәм аның дәвамы булачакмы конкурсның? Әлбәттә, чөнки менә безнең бит инде бу ел бигрәк тә Татарстанда милли гырыф-гадәтләр һәм милли мәдәниятләр елы. Һәм менә шушы конкурс белән аның бергә менә шулай бер агымда булуы ул тагында шушы елның әһәмиятен дә һәм конкурсның әһәмиятен дә үстерде. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу конкурс киләчәктә дә булырга тиеш, аның үз урыны булырга тиештер дип. Чөнки әйткәнемчә, бу безнең халыкларның мирасы, халыкларның гырыф-гадәтләре һәм үрнәкләре алар сакланырга тиеш. Таныш белешләрегезгә әйтә аласыз әле, икенче елда булачак. Мөмкинлек чыкса катнашырлар микән? Үзләреннән сорыйк әле. Чыннан да ничектер бу конкурстан бәйгедән нинди тәэсирләр белән калдыгыз сез? Әйдәгез булай. Яхшы, уңай якларын белдек. Бәлки нәрсәсездер килеп җитеп шып бетмәгәндер. Менә монда оештыручылар менә монда булганда күзләрендә карап әйтә аласыз. Нәрсә җитеп бетмәде бәлки сезгә? Венера ханым. Миңа барысы да, мин бик уңай тәэсирдә калды, миңа бик ошады. Туганнарымны чакырдым, туганнарым белән очраштык, чәйләр эчеп, крәшен җырларын җырлашып, крәшен киемнәрен киеп, менә шулай бик матур гына кичә уздырдык. Мин инде әйткән идем, җиңмәсәм дә истәлеккә калсын, туганнар белән шулай утырган дип. Гөлназ ханым, менә тагын бер мөмкинлек булса катнашырга, инде икенче елга нәрсә белән катнашыр идегез? Бәлки сезнең әле балалар бакчасында тагын безнең өчен индер шаккатыргыч әйберләр бардыр. Бу миңа калса генә сер булып калырга тиештер. Башка конкурентлар өчен. Әмма ләкин без бик теләп катнаштык. Бу, беләсезме, җиңү безне ишетү, күрү, безгә бәя бирү коллектив өчен бик зур бәя. Аларның тагын да ныграк эшлиселәре килә. Иң яратып ашый торган ризыгыз дәваниегез тарафыннан пешерелгән? Шәк-шәктер мөгаен. Беләсезме, кимчелекләренә килгәндә шундый сорау бирдегез. Татар милли биюе бар, татар милли җыры бар, ә нишләп сүзе юк? Чөнки татар сүзе бәйгесе бар. Ләкин бу конкурста да шуның өчен кертмәдегез. Әлбәттә, безнең менә Шаян ТВ каналы белән берлектә Яңа гасыр телерадиокомпаниясе һәм шушы безнең әйтелгән комиссиябыз белән берлектә татар сүзе ул хәзер татар сүзе генә түгел, анда инде башка милләтләрдә бу катнашалар. Шуңа күрә бу конкурс кысаларына гына инде ул семи, аның инде географиясе дә, дәрәҗәсе дә күпкә зуррак. Шуның өчен анысына да заявка бирдек инде икешәр номинациягә дә. Афәрин. Рөстәм әфәнде, сез канәгать калдыгызмы конкурстан? Нинди хис кичерешләр белән? Канәгать. Бик әйбәт конкурс. Сезнең зәркән әйберләренә ихтияҗ бармы? Килеп сорыйлармы? Рөстәм абый, ясагыз әле, менә шундыйракны ясагыз, менә шундыйракны ясагыз. Нәрсә өчен алар сәхнә өчен сорыйлармы? Тормышта кияр өченме? Электриктан сәхнә өчен сорадылар. Хәзер булай. Көндәлектә дә кызлар, хатын-кызлар кызыгып, демәк, бар моңа ихтияж, беләсезме, ихтияҗдан бигрәк модасын кузгатырга кирәк. Шунда менә мондый бәйгеләр, менә мондый күренешләр, матбугаттагы күренешләр моңа тренд дип әйтик инде хәзерге сүз белән кузгатсалар, халык үзе үк килеп сорыячак. Шуңа күрә безнең, миңа калса, юнәлеш дөрес һәм шушы байракны тотып горур алга атларга кирәк менә бу мирасыбызны, халыкларыбызның мирасларын саклау эшендә.
үз халкының мирасын саклап калучылар һәм моны үстерүчеләр шуннан да зур хөрмәткә лаек. Без бүген сокландыргыч шәхесләр белән таныштык. Рәхмәт сезгә һәм тагын бер кат котлыйбыз. Таяныр нукта һәрвакыт бар. Шуны онытмагыз. Исән сау булыгыз. Рәхмәт. Бүген танылган татар шагыйре, прозаик, драматург Гадел Кутуйның тууына 120 ел. Ул яшәгән Мөштәри урамындагы йорт диварына яңартылган истәлек тактасы урнаштырдылар. Гадел Кутуй монда 1929-1942 елларда гомер иткән. И матури, калдың бездән еракта. Рәдиф Гаташ Гадел Кутуйның сагыну шигырен башкара. Ул бийек ватан сугышы вакытында язылган. Кутуйның үзенә генә хас үзенчәлеккә ия, җырлап, йөгерек тел белән укыла. Шагыйрь һәрвакыт яңалыкка омтылган. Ул бит новатор булган. Менә 20нче елларда футуризм белән мауга инде, үзен футурист дип атай. Яңа форма эзләү җәһәтеннән, шул формага да фикерен яңаша әйтү җәһәтеннән ул әлбәттә бүген дә кызыклы. Истәлек тактасын ясаган рәссам Рөстәм Габбасов Гадел Кутуйның киң кырлы шәхес булуын тасвирлаган. Монда танылган әдипнең радиода диктор, театрда тәнкыйтьче, укытучы булып эшләгән чаклары сурәтләнә. Шулай ук китаплары, әсәрләре дә урын алган. Бийек ватан сугышында катнашуы да чагыла. Позден шәһәренә хәтле барып җиткән, анда Позден шәһәренең ратушасы бар. Анда ул коралсыз, образында китеп баручы военкор эшләгән, каләм белән кагаз кулында. Аның иҗаты каршында бүген барысы да баш ия. Чиратлы рәвештә генә безнең бер хезмәттәшебез шундый мөрәҗәгать кертте. Аның шушы мемориал тактасында мотор маган бер аксыл сызык бар. Аны яңартырга кирәк иде. Менә һәм менә мотор гына эскиз проект барлыкка килгән. Гадел Кутуйның әдәби эшчәнлеге 1920 елларда Казанга килгәч башланып китә. Хикәя, пьеса, филетон, очерк, мәкаләләр яза. Алар төрле газета, журналларда басыла. Гадел Кутуйның әсәрләре буенча сәхнәләштергән спектакльләр Татар дәүләт академия театрында уйнала. Гадел Кутуйның тапшырылмаган хатлар әсәре буенча төшерелгән нәфис фильм Яңа гасыр каналында 2016 елда күрсәтелде. Продюсеры Фәрит Галиев аның безнең көннәргә яраклаштырылып төшерелүен һәм бүгенге көндә дә мөһимлеген югалтмау турында җиткергән иде. Гадел Кутуй 1945 елның 15 июнендә Польшада һәлак булган. Язучылар аның җәсәден Казанга алып кайтып җирләү кирәклеген әйтте. Ә бүген туган көне уңаеннан Габдулла Кәриев театрында танылган әдипнең Рөстәм маҗаралары әсәре куела. Чулпан Касыймова, Алмаз Ятдинов, Яңа гасыр каналы.